Ант таулары авазы радиосы сезгә хакыйкать яктылыгы тапшыруын тәкъдим итә. Исәнмесез, хөрмәтле кардәшләр. Ниагара шарлавыгы турында ишеткәнегез, бәлки күпләрегезнең аны күргәне дә бардыр. Шушы шарлавыкта бер вакыт менә мондый вакыйга була. Шарлавык аша ныклы аркан сузалар. Шушы аркан буйлап каскадер шарлавыкның икенче ягына чыккач, бөтен халык ах иде. Аннан соң бу батыр җыелган халыктан авыр рюкзак күтәреп чыга алуыма ышанасызмы дип сорый. Әйе, ышанабыз ди халык. Ул чынлап та бу трюкны да уңышлы башкара. Һәм тагын халыкка мөрәҗәгать итә. Бер кешене күтәреп чыга алуыма ышанасызмы ди. Әйе, ышанабыз дип җавап бирә халык төркеме. Һәм чынлап та каскадер алдан сөйләшенеп куелган кешене күтәреп, шарлавыкның теге ягына тагын уңышлы гына чыга. Һәм тагын халыкка мөрәҗәгать итә. Кайсыгызны шарлавыкның теге ягына алып чыгыйм ди. Бер генә теләк белдерүче дә табылмый. Еш кына безнең дә Аллаһның көченә ышануыбыз шушы вакыйганы хәтерләтә. Без дә Раббының көчен башкаларның тормышында күрәбез. Ләкин без очраткан авырлык ул бик үзенчәлекле. Аны шишуны без әлбәттә бер кемгә дә ышанып тапшыра алмыйбыз. Аллаһы бик иракта, аның безнең өчен вакыты да, көче дә җитмәс сыман тоела безгә. Чынлыкта исә безнең өчен Аллаһка ышанмау куркынычрак, чөнки бу аның ярдәменнән баш тарту. Күзең белән күрмәгән затка ничек ышаныргасың? Әлбәттә бу Аллаһның асылын белми торып мөмкин түгелдер. Ул тугры, безне бердән-бер хак яратучы зат. Бу турыда син Инҗил китабын укып белә аласың. Люк бәян иткән Инҗил буенча дөньядагы иң биек тарихны тыңлавыбызны дәвам итик. Галилей диңгезе ярына урнашкан шаукымлы Капернаум шәһәрендә Гайса Алла патшалыгы турында өйрәтте. Көтмәгәндә Яһир исемле бер дин әһле халык арасыннан атлып килеп чыкты. Әнә ул килә. Гайса, кызым үләргә ята зинһар. Килсәнә безгә. Аңа 12 генә яшь бит әле. Ярдәм ит, зинһар өчен. Җыелган халыкны калдырып, Гайса Яһир йортына китте. Юлда алар бу гаиләнең дустын очраттылар. Яһир, тыңла әле. Кызың үлде. Мәшәкатьләмә остазны. Гайса, Курыкма. Ышан гына, тирелер кызың. Гайсаның сүзләре Яһирны тынычландырды һәм алар юлларын дәвам иттеләр. Алар барып җиткәндә халык елаша иде. Гайса өйдә Яһир белән хатынына гына калырга рөхсәт бирде. Үзе белән шәкертләре балыкчы Петр, Якуб һәм Яхья бар иде. Гайса кыз бала янына килде, тезләнеп, аның бер кулын учына алды да булай диде. Жыламагыз. Ул үлмәгән, йоклый гына ул. Балам, тор. Кыз күзләрен ачты, торып утырды. Ул сау сәламәт иде. Я Аллам, кызым минем, син исән. Ашарына бирегез. Бу хәлне берәүгә дә сөйләмәгез. Allah'ıga ümitlengəş Qədillər söyünüşə Xudayını yaratışının Nəsli
Nesli jirde kuvvetli Buını da fatihalı Uzi de saadetli Hıdayni yaratışının Nesli jirde kuvvetli Buını da fatihalı Uzi de saadetli Sağ sözden korkmay Allah'ı bağışanğanda Bir koyşanda bıyıqmay Hıdayni yaratışının Nesli jirde kuvvetli Buını da fatihalı Uzi de saadetli Hıdayni yaratışının Nesli jirde kuvvetli Buını da fatihalı Uzi de saadetli Nesli jirde kuvvetli Buını da fatihalı Uzi de saadetli Әйе, 2000 ел элек Гайса Мәсих белән бер илдә яшәгән кешеләр бәхетле булган. Алар Аллаһыдан турыдан-туры ярдәм сорый алганнар, һәм ул аларга һәр вакыт ярдәмгә килә алган дисеңдер. Минем сиңа куанычлы яңалык әйтәсем килә. Гайса хәзер дә исән бит. Син аның үледән терелтеп торгызылганлыгын беләсең. Димәк, син мөрәҗәгать иткәндә, ул сине һәр вакыт ишетә. Безнең дугаларыбызга Аллаһы ни өчен шундук җавап бирмәгәнлеге турында бераз сөйләшәсе килә бүген. Әйдәгез, Яһир һәм аның кызы белән булган хәлгә әйләнеп кайтыйк. Хәтерлисезме, без әле генә тыңлап үттек бу турыда. Гайса бит кайда булуына карамастан терелтә алган. Яһирне нигә көттереп азаплагансың ул? Хәбәрне алгач та, иләренә барып тормыйча гына да кызны үлем тырнагыннан коткара алыр иде бит Гайса. Нигә шулай эшләмәде икән соң ул? Дугаларына тиз рәвештә Аллаһыдан җавап алмагач, аңа өметләрен югалткан кешеләрне күргәнегез бардыр. Бәлки алар Аллаһыны дигәнгә җә дип, бөтен теләк ихтиярларын тормышка ашырып торучы зат дип күз алдына китерә торган булганнардыр. Чынлыкта бит үтенечләребез һәм Аллаһының аларга җаваплары безнең Алла белән мөнәсәбәтләребезнең бер өлеше генә. Әгәр дә бу мөнәсәбәтләр чынлап та тирән мөнәсәбәтләр икән. Күз алдыңа китер. Берәү гел сорый, икенчесе гел үтәп тора. Бу ике кешене бер-берсен яратучы кешеләр дип атап булыр идеме? Аллаһы да ике арада тулы канлы, тирән мөнәсәбәтләр булуын тели. Шуңа күрә без нәрсә булса да үтенгәндә, ул үзенең көчен генә түгел, тугрылыгын да күрсәтергә омтыла. Ул да бездән үзенә ышануыбызны көтә. Аңа ышануыбызда тугрылыгыбызны сыный, ныгыта. Исегездәме? Яһирның өеннән берәү килеп, соң инде остазны борчыма дигәч, Гайса Яһиргә ышанычын саклап калырга ярдәм итә. Курыкма, ышан гына, терелер ди ул аңа. Күзәткәнегез бардыр.
Әле өмет барында без Аллага мөрәҗәгать итәбез. Бөтенесе җимерелә башлагач нишлибез? Аллаһыга һаман да ышанабызмы? Ышануыбызның никадәр җитди булуы, тугрылыгыбыз менә нәкъ шул минутларда күренә дә инде. Гайса Мәсих шиша алмастай авырлыклар юклыгына ышанасыңмы син? Яһирның кызы белән булган хәл мисалында хәтта үлем белән тормышның да үз кулында булуын күрсәтте ул. Иң мөһиме, безгә Гайсаның җиргә ни өчен килгәнлеген аңларга кирәк. Ул җиргә яхшылык эшләргә, мөгъҗизалар күрсәтергә дип килмәде. Ул җиргә үзенең тормышы бәрабәренә безне гынаһ кыллыгыннан йылып алырга дип килде. Безнең гынаһларыбыз өчен ул үзе түләде. Ул үледән терелеп торды һәм аңа ышанган һәр кемне үледән терелтеп торгызачак. Әле дөньялыкта ук һәр кемдә яңа акыл, яңа йөрәк, яңа күңел тудырачак. Шундыйларның берсе буласың килә икән, аны үзеңнең коткаручың итеп тормышыңа чакыр. Үтенечләреңне генә түгел, рәхмәтләреңне дә белдереп, аңа догаңда бул. Инҗилне укы. Аннан син Аллаһы турында бик күп нәрсәләрне белә аласың. Әгәр Инҗилне татарча укыйсың килсә, безгә яз. Без сиңа аны рәхәтләнеп бүләк итеп җибәрә алабыз. Безнең адрес: Русия, Татарстан Республикасы, 420-015, Казан шәһәре, абонент тартмасы 99. Шулай ук бүген тыңлаган Гайса видеофильмында сиңа бүләк итеп җибәрербез. Адресыбызны кабатлыйм: Русия, Татарстан Республикасы, 420-015, Казан шәһәре, абонент тартмасы 99. Сезнең хатларыгызны көтеп калабыз, дуслар. Бер атнадан соң нәкъ шушы вакытта очрашканга кадәр сау булыгыз. Иминлек сезгә. Yaratkan var dünyanı. Məhəbbəti, məhəbbəti, məhəbbəti Allah'ın. Məhəbbəti, mərhəməti, şəfqəti kim Allah'ın. Məhəbbəti, məhəbbəti, məhəbbəti Allah'ın. Məhəbbəti, mərhəməti, şəfqəti kim Allah'ın. Məhəbbəti bilən Allah yaratdan öz balası. Yaratdan balası xoşda qurban etgan ul bizga. Məhəbbəti, məhəbbəti, məhəbbəti Allah'ın. Məhəbbəti, mərhəməti, şəfqəti kim Allah'ın. Məhəbbəti, məhəbbəti, məhəbbəti Allah'ın. Məhəbbəti, mərhəməti, şəfqəti kim Allah'ın. Məhəbbəti, məhəbbəti, məhəbbəti Allah'ın. Məhəbbəti, mərhəməti, şəfqəti kim Allah'ın. Şəfqəti kim Allah'ın. Şəfqəti kim Allah'ın.